Алдағы кытлау хатыбыз Масеевка авылына аша. Бүген үзенең 52 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хәбибуллин Ринат Касым улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Махидә, хатыны Гөлнур, уллары Радик, Ленар, килене Ләйсән һәм аныгы Азалия кытлыйлар. Тормышта безнең газизыбыз шын ир-ат була белде. Ул шын мәгънәсендә гаиләсенә хуҗа, башлык. Шуңадыр да инде хатыны бәхетле, балалары шундый тәртипле, акыллы һәм олы дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр. Безнең кадерлебез бер кайчан тынды белми торган кеше. Ул гел нидер эшләргә, тормыш барларга омтылды яшьтән үк. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яратканым, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән кытларга. Минем сиңа булган хисләремне һич кенә дә сүнми, гомер барышында һәм ни дә сүндерә алмаячак. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслар иде. Яраткан тормыш иптәшем, әкрен генә картайдык. Шөкер, сөекле оныкны кулга алып кычалдык. Тик бу гомернең уртасы, азагы ерак әлдә. Насыйп итсен тик бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз урнашкан, бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кадерле бабакаем. Кабат, матур күзләр белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа шын әти була алганың өчен, безнең бала чакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зурлар булып, аерым яшәп үз гаиләләребез булса да авыр чакта һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Сезгә язмыш бүләк иткән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп, бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәм белән кытлап, әткәебез сиңа дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Кадерле Ринат Касымович, бала оныкларыгызның, тормыш иптәшегезнең теләкләренә кушылып, без сезне ихластан туган көнегез белән кытлыйбыз. Бәхетле булып, алга таба да гомер итегез. Алдагы җырны сезнең өчен яңгыратабыз. Туган көнең котлы булсын, ничә яшең тулса да, күңелләрең сагыш белән мөлдерәмә тулса да. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Әй гомернең Üstəlgən sayın, bulmay qalıb yaşılıqda, tabıb qayləsin şayın. Əy gümürnün uzuları bir mizgil kibikine, şul mizgilgə sıydırağız gümürnün işikine. Əy gümürnün uzuları bir mizgil kibikine, sıydırabız ömrünün işikine. Gül beyləmi qış çağında, canında nazlar
Her mizgili kibikine Şul mizgilge sıydıramız Ömrünün işikine Ey ömrünün